Исәнмісіз, эфирда яңалыклар шығарылышы, студияда Роз Хабибуллина алға таба койбір темалар турында. Түрәләр җәмәгать транспорт эшчәнлеген урынга чыгып тикшерде. Бу өлкәдә үзгәрешләр кертелерме? 15 мең сум ришвәт өчен 50 мең сум түләячәк. Чаллыда ришвәтче иратка карата хөкем карары чыгарылды. Тормыш туйдан башлана шәһәрдә Удмурт мәдәнияте көннәре кысаларында туй күлмәкләре күргәзмәсе ачылды. Түрәләр журналистлар белән бергә кичке 4-тән 6-га кадәр шәһәр проспектларындагы тукталышлар буенча йөреп чыкты. Чаллыда җәмәгать транспорты эше буенча күчмә киңәшмә узды. Чаллыларның сүзләренә караганда, нәкъ менә шул вакытта зур автобуслар булмау проблемасы кискенләшә. Эльвина Андрова теманы дәвам итәчәк. Күчмә киңәшмә автостанция тукталышыннан башланды. Маршрут ГЭС бистәсе, Мәләкәс аръягы пединститут тукталышы һәм Яңа шәһәрнең 7-нче комплексы аша узды. Линиядәге автобуслар сонын тикшерү өчен мондый рейдларны көн сайын үткәрәбез ди белгечләр. Бүгенге көндә ул автобуслар йөргән маршрутлар буенча кичкенә автобусларны куйдык. Бөтен маршрутта сакланып калды. Бер маршрутны да үзгәртмәдек. 60-65-нче комплексларга гына без кичкенә генә үзгәрешләр керттек. Анда элек йөргән автобусларына кече автобуслар йөри башладылар. Зур автобуслар, коляскалы әниләр һәм сәламәтлекләре шикләнгән кешеләр өчен бик мөһим иде. Хәзер уңайлы мөхитне трамвайлар гына тәэмин итә. Проблеманы хәл итү өчен уртача сыйышлы автобуслар сатып алу планлаштырыла, дип хәбәр итте Николай Тятюшкин. Если рассматривать масс 72, то есть задняя площадка низкополая, то есть свободно можно и коляску детскую, и инвалидную. То есть данные МАЗы я покупал в 2011 году, но тогда не прижились, они две машины мне пришлось продать. Но я думаю, сейчас подошло как раз то время, когда все это приживется. Транспорт белән проблемалар иртән һәм кичен барлыкка килә. Көн дәвамында автобуслар җитә ди белгечләр. Үзәк проспектларны иртән һәм кичен бушату өчен 35-нче номерлы трамвай маршруты эшли. Ул Сидоровкадан Сөембикә проспекты аша тимер кую заводына кадәр йөри. Мәләкәс аръягыннан ГЭС бистәсенә 6-нчы маршрут хәрәкәт итүдә алга китеш. Зур автобуслар табыш китерсен өчен аларны тутырырга кирәк. Ә моның өчен интервалны арттырырга дип аңлаттылар журналистларга. Закон буенча вакыйганы хәл итү һәм яңа конкурс үткәрү өчен 90 көн бирелә. Башкарма комитет шәһәрдәшләр алдында тагын бер кат гафу үтенде һәм сабыр итүләрен сорады. Проблеманы хәл итү юлларын эзлиләр. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шәһәр прокуратурасы вазифаи затка ришвәт бирү факты буенча җинаять эше буенча дәүләт гаепләвен хуплады. Россия Федерациясе җинаять кодексының 291 маддәсендә каралган җинаять кылуда 48 яшьлек ират гаепләнә. 2019 елның 17 декабрендә исерек хәлдәге автомобиль йөртүче Юхуди идарәсе полиция хезмәткәре аңа карата административ хокук бозу турында беркетмә төземәгән өчен алгы пассажир утыргычына 15 мең сум күләмендә акча куя. Ират үзенең законсыз гамәлләр кылганын тулысынча тоны, суд аңа 50 мең сум штраф түләргә дигән карар чыгарды. Гренада паркы нинди булырга тиеш? Бу хакта Пушкин пролицейында узган ачык тыңлауларда фикер алыштылар. Анда шәһәр халкы, архитекторлар һәм яшьләр оешмалары вәкилләре катнашты. Паркта нәрсә эшләнгән һәм нинди яңа идеялар тәкъдим ителгән? Алга таба сөйләячәкбез. Гренада паркын реконструкцияләүнең беренче этабы 2019 ел ахырында тәмамланды. Объектка 150 миллион сум бүлеп бирелгән. Яңа юллар салынды, яктырту буганалары урнаштырылды. Иң ире төзелгән объект халыкара дәрәҗәдәге заманча скейт-парк. Россиядә бу бердән-бер корылма. Җәмәгать тыңлауларында төзекләндерүне дәвам итү буенча һәркем үз идеясын җиткерә алды. Мисал өчен, чаңгычылар һәм Скандинавия йөреше белән шөгыльләнү өчен трассалар булдыру фикере яңгырады. Татар антуражын үстәргә телибез. Мәсәлән, татарча юл күрсәткечләр, музыка уйный икән, татарча музыка өстәргә, ул заманча булырга мөмкин, яки инде күбрәк классик. Төзүчеләр этләр йөртү өчен махсус мәйданчык вариантын тәкъдим иттеләр. Билгеле булганча, мондый урын Чаллыда берәү генә. То, что я сейчас вижу, это не соответствует уровню дрессировки собаки. Это соответствует уровню выгула. Да, она не такая большая. Мы не ставили действительно перед собой цель сделать профессиональную дрессировочную площадку. Кышын Гренада паркын реконструкцияләү тукталган. Архитекторларның чаллылар тәкъдим иткән идеяләрне проектка кертү өчен вакытлары бар. Паркны төзекләндерүнең икенче чираты апрель аенда башланачак. Бу максатларга 175 миллион сум акча кирәк. Эльвина Андрова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Биналар сүткеннен қолған шүпшар оғаш полиэтилен қолдықлары Туқай районы Биклен ауыл жерлегінде 20 квадрат метр мейданда законсыз шүплік барлығы шықланған. Текшіру барышында жер белемесінің бір транспорт компаниясына қорауы белгіленген. Юридик зотқа қорада административ құқық бұзулар турында Россия Федерациясы кодексінің 8-2 мәддесінің бірінші өліші жетіштіру һәм қоллану қолдықларын жиғанда, туплағанда, транспортта юрткенде, ішкерткенде, утилештіргенде, еке зарарсызландырғанда, елене мұхитны соқлау өлкәсіндегі тәләпләрін үтемі бойынша бір кітме түзілген. Бүгінге шүплік инде юққа да шығарылған, әмі закон бұзушы штрафтан құтылып қала олмайшақ, аңа 100 000 сум төләрге керек болашақ. Қазан Кремлінде Татарстан президенті Рүстем Миңнехановқа мөрәҗәгатьләр җибәрә торган иң уңайлы алымнар хакында искәрттеләр. Интернет мөрәҗәгатьләр Татарстан президентының рәсми сайтындагы махсус интернет кабул итү сервисы аша юлланырга тиеш. Мөрәҗәгатьләр закон тарафыннан билгеләнгән гомуми тәртиптә карала. Шулай ук Рүстем Миңнеханов йөкләмәсе белән Татарстан Республикасы президенты аппаратының бердәм белешмә хезмәте проекты да гамәлгә ашырыла. Мөрәҗәгатьләрне 8-843 264 16 16 телефоны буенча калдырып була. Язма рәвештә җибәрер өчен Казан Кремль адресына хат юлларга кирәк. Тормыш туйдан башлана. Шишмә халыклар дуслыгы йортында шул исемдә күргәзмә ачылды. Коллекцияны Удмуртия Республикасының халык иҗаты осталары тәкъдим итә. Күргәзмә Чаллыда Удмурт мәдәнияте көннәре кысаларында уза. Тәкъдим ителгән киемнәрне беренчеләрдән булып Лилия Гатина күрде. Күргәзмәдә 10 төрле милли кием тәкъдим ителгән. Барысы да традицион техникларда тегелгән. Һәр костюм уникаль һәм аерым бер мәгънәне җиткерә. Здесь изображено древо, мировое древо, древо жизни. И он надевается таким образом, что вот эти два конца, они складываются пополам. То есть здесь половина дерева и здесь половина дерева. То есть это мужское дерево, древо рода мужского, да, и женского. И они, две половинки, они создают новое древо вот этой семьи. То есть этот пояс он символизировал объединение двух родов. Бирдә туй костюмнары да, кәләшне милли киемнәре дә, халык һөнәрчелеге эшләнмәләре дә тәкъдим ителгән. Киемдә якты төсләр өстенлек итә, чигү, тәңкәләр һәм төймәләр, бизәнү әйберләре дә актив кулланыла. Күргәзмә Ярчаллыда Удмурт мәдәнияте көннәре кысаларында уза. Безнең шәһәрдә үзәк 20 елдан артык эшли. Ярчаллыда 1000 удмурт яши. Милли костюмнарны карарга һәм удмуртларның гореф-гадәтләре белән март уртасына кадәр танышырга мөмкин. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем с 12 по 14 февраля в выставочный центр «Экспокама» на всероссийские выставки «Нефть, газ, химия, экология» и «Энергетика Закамья-2020». Полное обследование, лечение, санаторные путевки в клинике-санатории Набережной Челны, праздничные акции. Подробности по телефону 56 53 18. Дни влюбленных в фитнес-клубе «Адреналин». Приходи до 14 февраля и приобретай абонементы со скидкой 14%. Подробности 780 799. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.